Көкке кычкыра урманда, яз килгәч, җир яшәргә чокырларда гөл үскәч, чучу җитеп тирәкләрдә сандугач. Ишетәсеңме урманда, кем өчен ул анда, шул чаклы кемне сагына ул гаман, хәсрәте бик яман, өзгәләр янна. Ул тәмам зарлана, ул да шул мескенекәй, сагынадыр кошкаен, җан өзгеч дускаен, Көк таушы моңлы дип, яман сулама дустым. Сайра дип, ана мин үзем куштым. Их, моңлан кәкүгем, Кәкүк тавышы бигрәк матур тыңларга, кәкүкләрне сайратырлык мәхәббәтем бар сиңа. Тыңлай гөлгенәм, кәкүк тавышың бер генә.
Ka